MTV. Hayırlı iş dostlar. Düşenbe kişi. Men Ramil Şarafiyev studiyada. Demek muzikal biyeklekni başlarşaq. Bugün bir kişi türlü temaga meditsina hem tabiplar turunda söyleşiriz. Qaysı jırşı ömründe de boşlay meditsinaga müracaat etmeyecek. Qaysı artist tabip en yaxşı profesiya deb sanaydı. Yakın kişisi ağır halde kalıp tabipqa yürüy başlagaç, qaysı jırşının tabiplardan bütünlay көңілі qaytqan. Hazır barında aşıqlarımız. Tek anınşa bu atnada hit paraddan ketüşü dostumuz bilen hoşlaşıyıq. Yaratasın mı deysin sen sözüme durup barap Emin yürü şu sıravını eytirem qavat Yaratasın mı deysin sen sözüme durup barap Emin yürü şu sıravını eytirem qavat Yaratasın mı deysin sen cevabın bir de bilesin Eytmezsem de bir cevapçı gözlerimden göresin Yaratasın mı deysin sen cevabın bir de bilesin Etmezsem de bir cevaplı gözlerimden göresin Rifatni yo'g'altdiq deb uftanırğa aşıqmağız. Onun orduna мұңлы тауыш iyesi Şulpan Yusupova "Senin қолda menim yazmışım" deb atalgan jiri bilan kurashga kira. Turmuş gülüm şeşegi Yaratı yolda koyuldu Bəhət jibi urtalay Üzülgəni dey duyuldu Bəhət jibi urtalay Üzülgəni dey duyuldu Turmuş gülüm şeşegi Yaratı yolda koyuldu Bəhət jibi urtalay Üzülgəni dey duyuldu Turmuş gülüm şeşegi Yaratı yolda koyuldu Var dünya Yaktın nurga türündü Durmuş gülüm şeşegi Sina taba urildi Durmuş gülüm şeşegi Sina taba urildi Sine kurgeşi var dünya
Рамил һәм Рамиля Хайретдиновлар үзләре дә табиб кебек. Алар дога белән дәвалый. Әйе. Балалар ширли башласа, шундук дога укып шүкрәбез диялар. Табибларга Хайретдиновлар бик яхшы мөнәсәбәттә. Туганнар арасында табиблар күп. Бик яратабыз үзләрен ди позитив гаилә башлады. Sallanıp ekken sözünden nidir buldu benim yürekке Үткәләмә юка булым, әйтеп сайрый сиңа тирәктә. Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Kirek mi dimeli Sin ulma turku sallağında İki bitin almada yana Шаян давылы күңелеңә, мин дә гашык сиңа. Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Kirevlikte yok dinler bizge Dik şulayda biz canım birge Мәхәббәт барысын тигізли Бәхетле яшар біз гөмürge Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gilleli Übüpler alayım hele Gilleli Kirek mi dimeli Kirek mi dimeli Динар Рахимовның туганнары табиблар. Шуңа да ул әлеге һөнәрне иң шәбе дип саный. Шын күңелдән җиренә җиткереп эшләгән профессионалларга сокланып карый җырчыбыз. Ишекләр ябык, белмисем кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, санарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә Хыдай бирде хыялны
Ишеклер ябык, белмесең кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, сынарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә Җырлы гаилә Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар өчен чит илдә популяр булган гаилә табибы дигән термин бик яхшы таныш. Гаиләбезнең үз табибы бар. Ширләми тормыйбыз. Авырган сайын озын-озак чиратлы больница юлында йөреп булмый. Шуңа күрә үз табибыбызга шалтыратабыз. Ул киңәшләрен бирә һәм инде безгә булышып җибәрә дип гаилә хәлләре белән уртаклашты Ләйлә.
Мен Татарстанның халық артисты. Үткәрегез мине. Хәзер минем кызым үлә бит. Әнә шундый сүзләр белән бәләкәй Диананы мәрхүм Рафик Тажетдинов чиратларсыз педиатрга алып керә торган булган. Бүген исә Диана принципиаль рәвештә бушлай медицинага мөрәҗәгать итми. Юк, ышаныч юктан түгел, ә бу өлкәдә тәртипсезлекләрдән туеп. Анда барып сәгать буе чиратта торасым юк әле ди. Шуңа бармавым хәерле дип елмайды Диана. Гөлдәния Хайруллина полисы сатқан. Моңаршы полиссыз йөргән булган икән. Дөнья хәлен белеп булмый, шуңа күрә ясатып куйым әле ди. Аныңча хәзер бөтен җиргә дә юл ачык. Юк шул, чиратларда барыбер утырарга туры киләчәк. Ömür bayram kebek bolsun, beri bolsun, zatlı
Альбина Апанаеваны безнең илдәге медицина бер дә канәгатьләндерми. Әҗершінің иң күңеленә тигәне бәләкәй балаларга әти-әниләрнең интегеп чит илгә операциягә акча җыюлары. Без бит шундый зур ил, без моны үзебез эшли белергә тиеш. Үзебездә тиешле аппаратлар алып, кирәкле белгечләр укытып, системаны җайга салсыннар иде дип тели, үзе дә бәләкәй кызчык әнисе булган Альбина. Üzülüp sayray Sağanıma sağışma jırınada Yaktı nurlar Mıngnar bulup qolada Məxəbətinin izləri şanarında Jır bulup, man bulup Ufuklarga açsın hislerim Жылы яңгыр болып яусын жирге Сағышта юата Барыр юларымны яқтырыта Еректегі мұңлы қадире Рәхмәт дейіп алға тама бара Хәдирәләр бірікіп алған шақта Мұңсуланымын бары тек елмаям Жыр болып, мұң болып Ұфықларға ұшсын хислерім Жылы яңғыр болып яусын жирге Сағышта юата Барыр юларымны яқтырта Еректегі мұңлы қадире Жылы яңғыр болып яусын жирге Сағышта юата Барыр юларымны яқтырта Еректегі мұңлы қадире Еректегі шул мұңлы қадире
Музыкаль биеклекнең 3нче урынына тукталыйк әле. Монда Гүзәлия Хаким тандемы. Гүзәлия медицинага бик ышанып бетмим ди. Әбнә Хаким киресенчә. Мин үземнең сәламәтлегемә игътибарлы. Нидер борчыса, озакка сузмыйм, шундук табибка мөрәҗәгать итәргә ашыгам ди. Зыянлы булмаса, үзем хәл итәм дип бик төгәл генә белдерде үз фикерен җырчыбыз. Гомеремнең ай кыяшсыз үткән көннәрен сине көтеп үксеп елап юешләнгән мамык мендәрен сизәсеңме синсез йөрәгемнең дәрләп түгел баскып януын бәрәхәтен күрми бу дөньяда бу тормышта синсез калмам безнең ара пулсызыма гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың хәзер мин кайда безнең ара пулсызыма гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган кайдасың хәзер мин кайда Иштәсеңме тавышымны минем өмөтемне үзмим көтәрмен синең күзләреңә генә карап әйтер сүзе калган йөрәкнең безнең Безнең ара пулсызыма гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың хәзер мин кайда безнең ара пулсызыма гына ерагая бара ерагая әйтер сүзем калган йөрәгемдә син кайдасың хәзер мин кайда Сез Лейсан Гимаеваның TMTV Production төшергән Алан җиләге клибын хәтерлисезме? Соңгы кадрда елмаеп җибәргән бер көнлек нарасыйны. Әлеге клипны юкка гына искә төшерүем түгел. Соңгы тапкыр бушлай больницада нәкъ менә шул клипны төшергәндә барган Лейсан. Булай 10 еллап булганым юк ди. Бәбәй тавырга да җырчыбыз алдан ук хәстәрен күреп килешү төзеп барган. Бердән берем тугры юлдашым син, авыр
Музыкаль биеклек хит парадында лидер ролінде Рамиль Шараповтың да көрер күннәр келіп жетті. Студент шағымда ашығыш ярдәм фанаты болған әбиде яшадым. Әбикәй керекме юкмы, гел шақыртып тұрайды аларны. Инде бүтін шафқат туташлары таный безне. Бір мәлне әбинең кан басымы күтәрелде. Тагын ашығыш ярдәм килде. Әби, больницага алып китәбез диләр. И шатландым, фатир буш кала бит. Әби белән больницага киттем. Яткырыр алдыннан әбинең кан басымын кабат үлчиләр. Ә ул нормада, аңлыйсызмы? Әбине кире алып кайтырга туры килде. Кышкы кич иде, кар явып тора. Тормышка ашмаган хыялларымны уйлап, әбине култыклап кайтып киттем дип уфтанды Рамиль. Мин әйтәм, читтән карап торганда Алла Пугачева белән Максим Галкин кебек күренгәнсез сез. Гүл кирәк димәдең, күңелгә ут салдың, шуңа сайладың. Үзеңә караттың, üzülеп яраттым. Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Bilgine күңелдә, сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, җаным минем дидең. Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Хыдайдан сыраган бәхет юлдашым, бирше бир кулыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән генә үтәргә. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Сөеп кара әле бер тагына да. Сөеп кара әле бер тагына да. Җәйнең 2нче аена да йомгак ясап, бүген дә без Татмус ТВ каналының иң популяр унлыгын билгеләдек. Нәкъ бер атнадан кабат безнең телеканал эфирында көтеп калам сезне. Эфирда мин Рамиль Шарафиев идем. Исән-имин булыгыз. Чао. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап-ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап-ателье».